أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala Adem balasına parlı bulurga koşa. Adem aleyhisselam özügüne yaratılgaç, Allah Teala anın kabırgasından uq ana yarattı paran Havva'nı. Haminde Adem aleyhisselam Havva'dan sıradı. Sen nerse için yaratıldın dedi. Havva anabız aytты, men sеңа тынычлык китерер için yaratıldım dedi. Менә безнең шушы өйләнүебез, кияүгә чыгуыбыз ул тормышта тынычлык табу, терәк табу, үзеңгә иптәш табу, я булмаса шушы тормыш авырлыкларын җиңгәргә җиңеллек табу. Элек-электән без аны шулай дип кабул итәбез. Ләкин соңгы вакытта никтер яшьләрнең фикерләре үзгәреп китте. Шулай бер никах укыган вакытта бер егеткә инде 30дан артык яшь иде. Шуннан соң сөйләшеп утырабыз хәзер. Мен әйтәм, нишләп сузып йөрдең соң син? Нишләп иләнмәдең? 30дан яшың артып киткән бит инде дигәчтен ул әйтте, мин дә әле аякка бастым ди, фатир алырга җирдем ди, аннан соң гына иләнергә булдым ди. Ә мен әйтәм, фатир ала алмасаң, аягыңа баса алмасаң, син бөтенләй иләнмәс идеңме? Килеп җибәрде. Үзенең әйткән сүзләренең мәгънәсезлегеннән килеп җибәрде. Нишләп мәгънәсезлек соң бу? Бер егет минем яңа килдерә әйтә, "И хәзрәт ди. Менә мин ди иләнер идем, акчам үземә җитми ди." Мен әйтәм, "Син илән, һәм акчаң ике кешегә җитә башлый. Балагыз туса, акчаң 3 кешегә җитә башлый. Нишләп ди?" Мен әйтәм, "Аллаһ Тәгалә хәзер сиңа нишләп күбрәк акча бирсен, син бит үзең генә. Әгәр сез иләнсәгез, 2 кеше булгач, акча сезгә күбрәк килә башлый, Аллаһ Тәгалә бюджетны киңәйтә. Сез бит хәзер артасыз. Балагыз тугач, Аллаһ Тәгалә тагын бюджетны киңәйтә. Тагын да артасыз бит." Шулай дигәч ул уйга калды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Иләнү ул бәрәкәт ди. Ә бала ди, ул Аллаһның рәхмәте ди." Менә шушы аякка басыйм әле, я булмаса фатир алыйм әле, машина алыйм әле дип йөрүләр, иләнүне яки кияүгә чыгуны сузулар, ул бер вакытта да яхшылыкка китерми. Хәзерге вакытта 30-га 40-ка чыгып, иләнеп, кияүгә чыгып, бала таба алмыйча, халыклары килешә алмыйча, һәм ул яшьтә иләнүләр дә ул инде мәхәббәт ярату белән түгел, ә күбрәк фиктивный, ягъни сөйләшү белән. Әйдә, мин сине яраткан булып кыланам, син мине яраткан булып кылан, яшебез бара, бала кирәк. Бала инде алар өчен ул мәхәббәт җимеше түгел, ә ниндидер будущий киләчәк бер проект. Алар өчен менә шуңа гына әйләнеп калмый микән безнең гаилә тормышы, гаилә мөнәсәбәтләре. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуның өчен дә безгә иләнүне бәрәкәт ди. Синең аякка басуың, фатирлы булуың, ул иләнүгә, я булмаса иләнмәүгә бәйле түгел. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирәм дип әйткән икән, димәк син иләнгәчтен Аллаһ Тәгалә синең юлларыңны ача. Димәк шушы бәлки ул аякка басу түгел микән? Иләнү яки кияүгә чыгу нәкъ кеше булу түгел микән? Нәкъ менә шушы тормышта үзеңне олы итеп хис итү түгел микән? Әни итәк астыннан чыгып, әтинең шулай бит кул астыннан чыгып, инде хәзер син үзең гаилә башлыгы булу, я булмаса кем өчендер җаваплык тоту, менә шушы зур тормышка адым ясау түгел микән? Әйбер җыю бит ул әле, әйберле булу, ул синең теге җаваплы, зур кеше булу дигән сүз түгел. Фатирың булды да синең, машинаң булды да синең. Бу әйберләрнең юкка чыга алуы кем кебек билгеле. Ә менә гаиләле булучыннан да, һәм шушы кешеләр өчен җаваплылык тоту, менә бу мөхтәрәм кардәшләр, олы кеше тормышына яки җаваплы кеше тормышына аяк басу дигән сүз. Шуның өчен дә ислам динендә иләнүне без карыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да Аллаһның рәхмәте итеп. Иләнәбез һәм кияүгә чыгабыз, гаилә корабыз, мөмкин кадәр булган иртәрәк. Һәм шулай эшләгән сайын безнең мөхтәрәм кардәшләр, гынах кылырга да урыныбыз калмый, ул гына түгел, сау-сәламәт гаилә, сау-сәламәт балаларны дөньяга китерергә дә безнең мөмкинчелекләребез күбрәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.